Кадерле дуслар, тиз арада сез үсәрсез һәм зур булырсыз. Башта сезне егет яки кыз, вакыт үткәннән соң яшьрәкләр сезне абый яки апа дип эндәшерләр. Соңнан олыгайгач, әби һәм бабай булырсыз. Бер вакыт үткәннән соң сезгә бу дөнья белән хушлашу көне килер. Һәм сезнең яшәешегез башка дөньяда дәвам итәчәк. Аның исеме мәңгелек яшәү. Мәктәпне бетергәннән соң сезгә һөнәр алу өчен югары уку йортына керергә туры киләчәк. Зур үскәч кем булырга теләгәнегезне хәзердән үк беләсездер инде. Ә сез берәр тапкыр нәрсә ул мәңгелек яшәү икәнен һәм анда нәрсәләр булганы турында уйлаганыгыз бармы? Әти-әниегез сезгә һәр көнне үз вазифаларыгызны тырышлык белән үтәргә кирәклеген әйткәннәре бардыр. Бу вазифалар турында безгә Раббыбыз, Яратучыбыз Аллаһ хәбәр итте. Ул алар турында бүләк иткән китабында сөйләгән. Бу китапның исеме Коръән. Без Аллаһны күрә алмыйбыз, ләкин Аллаһ безне һәр вакыт бик яхшы күреп тора. Аллаһ пәйгамбәрләрне сайлап алды һәм аларны үзе бездән нәрсә таләп иткәнен һәм җир шарында нинди яшәү рәвеше алып барырга кирәклеген җиткерү өчен җибәрде. Пәйгамбәрләр халыкны Аллаһка гыйбадәт итәргә, аңа дугалар белән мөрәҗәгать итәргә чакырдылар. Тагын да Аллаһны хөрмәтләргә онытсалар, кешеләргә көчле җәза киләчәге белән кисәттеләр. Пәйгамбәрләр иң саф һәм намуслы кешеләр һәм Аллаһка бик якыннар иде. Алар башкаларга үз тотышлары һәм сүзләре белән үрнәк иделәр. Пәйгамбәрләр кешеләргә карата бик мәрхәмәтле һәм сизгер иделәр. Алар ару белмичә, үз халкын Аллаһ ризалыгы белән яшәргә өйрәттеләр. Аллаһ безгә Коръәндә пәйгамбәрләрдән үрнәк алырга һәм аларга охшарга чакыра. Коръәндә былай әйтелә: Алар турындагы кыйссаларда гакыл ияләренә гыйбрәт булды. Бу уйлап кына чыгарылган хикая булмады, ләкин аңа кадәр булганнарның хаклыгын раслау өчен һәм һәр бер нәрсәне тәфсилләп аңлату өчен һәм иман китереп инанганнар кавеменә юл күрсәтү һәм рәхмәт өчен дә. Пәйгамбәрләребез белән танышыйк. Алар кешеләргә нәрсә сөйләгәннәр, нәрсәгә безне чакырганнар һәм без ничек яшәргә тиеш. Нух пәйгамбәр җибәргән халык начар, намуссыз эшләр башкаралар иде. Иң әһәмиятлесе, алар Аллаһка ышанмыйлар, төрле ташсыннарга табыналар иде. Нух пәйгамбәр аларга бер генә Аллаһлык турында сөйләде. Аллаһ аларны яратты һәм дөньяда бар нәрсә белән тәэмин итте. Пәйгамбәрләребез аларга ташсыннарга табынмаска кирәклеген сөйләде. Чөнки сыннар халыкка ярдәм итә алмыйлар. Тагын да кешеләргә җир шарында начарлык тараткан очракта Аллаһ аларны җәзаландырачагы турында сөйләде. Коръәндә Нух пәйгамбәр сүзләре шулай җиткерелә. Һәм менә без Нухны үз кавеменә җибәрдек. Хакыйкатьтә, мин сезгә ачык үгетләүче. Аллаһтан башка һич кемгә гыйбадәт кылмагыз. Мин сезнең өчен үзәк өзгеч көннең газабыннан куркам. Ләкин халык бик тискәре иде. Бары тик берничәсе ышанды. Ә калган имансыз халык Аллаһның илчесен түбәнсетә һәм көлә башладылар. Аллаһ пәйгамбәргә бик зур кыйммәт үзәргә әмер бирде. Коръәндә әйтелә: Һәм без аңа вахи кылдык. Безнең карамагыбызда һәм безнең кылган вахи буенча көймә яса. Нух пәйгамбәр коры җирдә көймә төзи башлаганына имансызлар бик нык гаҗәпләнделәр. Чөнки тирә-якта
Күп чакрымнар арасында бер нинди дә диңгез юк иде. Тагын да халык аннан катырак көлә һәм түбәнсетә башлады. Алар үзләренең имансызлыклары өчен нинди зур һәлакәт көткәнен белмиләр иде. Көймә әзер булганнан соң яңгырлар ява башлады. Соңнан бу яңгыр бер туктаусыз атналар буена ява башлады. Елгалар ярларына чаклы тулып коры җиргә чыга башлады. Җир астыннан дулкын-дулкын чишмәләр атылды. Чишмәләр яңгыр суы белән кушылып, бөек су басуына китерде. Тирә-якны су каплады. Коры җир диңгезгә әйләнә башлады. Аллаһ Нух пәйгамбәргә аның чакыруларына һәм Аллаһка ышанган барлык кешеләрне һәм барлык хайваннарны парлап көймәгә алырга кушты. Су бер туктаусыз күтәрелә һәм күтәрелә иде. Бераздан барлык өйләр дә су астында калды. Аллаһның илчесеннән һәм көймәсеннән көлгән кешеләр суда баттылар. Көймәгә Нух пәйгамбәр белән бергә кергәннәр генә исән калдылар. Күп көннәр үтте. Ниһаять су кими башлады һәм көймә калкы урынга утырды. Сез телевизордан кайбер илләрдә булган су басуларны күргәнегез бардыр. Мондый су басулар вакытында кешеләр өй түбәләренә менәләр, тау башларына күтәреләләр һәм ярдәм килгәнен көтәләр. Кайбер вакытта алар ярдәмгә моторлы көймәләрдә яки вертолетларда гына килә алалар. Ул заманнарда су бик биек күтәрелде һәм Нух пәйгамбәрнең көймәсеннән башка халыкны коткару чарасы юк иде. Бу вакыйга тарихта Нух пәйгамбәре су басуы дип атала. Бу Аллаһ тарафыннан динсез, кыргый халыкларга карар итеп, имансызлыклары Нух пәйгамбәрне кимсетүләре өчен җибәрелгән иде. Бу яман кешеләр Аллаһ илчесенең дингә чакыруын тыңламадылар һәм Аллаһ җибәргән хөкемнәрне кабул итмәделәр. Пәйгамбәргә иярергә теләмәделәр. Алар су басуыннан үзләре дә котыла алырбыз һәм моның өчен алар табынга сыннары ярдәм итер дип уйладылар. Алар Аллаһның ризалыгы булмаса беркем дә кешене коткара һәм һәлакәттән саклый алмаганын белмиләр иде. Имансыз кешеләр Аллаһның илчесенә ышанмадылар һәм көймәгә кермәделәр. Алар биек тауларга менделәр, ләкин дәү дулкыннар анда да җиттеләр һәм аларны баткаклыкка алып китәләр иде. Муса пәйгамбәр
Борынгы Мисыр элекке мәдәниятләрнең берсе. 3000 ел элек Мисырлыларда язу булган. Алар укырга һәм язарга белгәннәр. Алар Нил елгасының уңдырышлы җирләрендә яшәгәннәр. Бик күп уңай җыйганнар. Бу бөек елга борынгы Мисырда зур дәүләт төзелүнең нигезе булып торган. Нил елгасы бик озын. Ул Африка җирлегенең яртысыннан ага. Елга якында су күп булганы өчен Мисыр халкы ел әйләнәсенә уңай җыйганнар. Шуның өчен Мисыр уңышка һәм бәрәкәткә ирешкән. Борынгы Мисырның дәүләт башлыкларын фиргавуннар дип атаганнар. Күп фиргавуннар имансыз иделәр. Алар Аллаһның хөкемнәренә буйсынырга теләмәделәр. Тәкәббер һәм каты дәүләт башлыклары иделәр. Үзләрен Аллаһ дип игълан иттеләр. Башка халыкларны үзләренең кыллары итеп тойдылар. Бигрәк тә фиргавуннар Исраил халкы белән начар мөнәсәбәттә иделәр. Каты холыклы фиргавуннар аларны иң авыр эшләрдә эшләргә мәҗбүр иттеләр. Кешеләр бөтенлеге белән фиргавунның теләкләренең идарәсендә иделәр. Һәм алар фиргавунга каршы сүз әйтә алмыйлар иде. Нинди генә буйсынмалыкта да фиргавун кем булганына карамастан үтерә иде. Ул балаларны да жәлләми иде. Фиргавуннар сыннарга табынганнар. Алар бер Аллаһлыкны танымаганнар. Бик каты явызлыгы белән билгеле булган бер фиргавунга Аллаһ Муса пәйгамбәрне җибәрде. Муса пәйгамбәр фиргавунны һәм Мисыр халкын хакыйкый дингә чакырырга, Исраил халкын кыллыктан азат итәргә һәм фиргавунның явызлыгыннан коткарырга тиеш иде. Муса пәйгамбәр һәм аның абыйсы Харун фиргавун янына бер Аллаһның барлыгын сөйләргә килделәр һәм Аллаһка гына гыйбадәт итәргә чакырдылар. Коръәндә безгә Аллаһ Муса пәйгамбәр фиргавунга сөйләгән сүзләрен китерә. Муса әйтте: "Эй фиргавун, мин галәмнәр Раббысының рәсүле. Аллаһ турында миңа хаклыкны гына әйтергә тиешле. Мин Раббыгыздан ачык аңлатмалар белән килдем, һәм минем белән Исраил угылларын җибәр." Фиргавун бик тәкәббер һәм үз-үзен сөючән кеше иде. Ул ачулы килеш Аллаһның илчесен сараеннан куарга әмер итте. Ул бөтен көчнең үзенә багышлап булганына ышана иде һәм Аллаһка каршы чыкты. Ләкин фиргавунда булган барлык идарәчелекне, байлыкны, җирлекләрне Аллаһ аңа насыйп итте. Әмма тәкәбберлек фиргавунны әсир иткәнгә күрә, Муса пәйгамбәр сүзләрен аңларга һәм тыңларга теләмәде. Фиргавун ачуланды Муса пәйгамбәр һәм Харунны ил идарәсен тартып алуда гаепләде һәм икесен дә җәзаландыру белән янады. Соңнан Аллаһ Мисырга күп бәлаләр җибәрде. Бу Аллаһның хәбәрләрен күреп фиргавун уйлансын өчен. Әмма фиргавун һәм аның халкы уйланмадылар һәм тәүбә итеп Аллаһка юнәлмәделәр. Алар үзләрен тәкәббер һәм явыз тотуларын дәвам иттеләр. Аллаһның җибәргән бәлаләренә карамастан, фиргавун тырышлык белән Аллаһның бөеклеген инкар итте һәм хөкемнәрен кабул итүдән баш тартты. Аллаһ илчесенә Исраил халкын Мисырдан чыгарга әмер бирде. Муса пәйгамбәр төнлә яшерен рәвештә үз халкы белән Мисырдан китте. Әмма фиргавун ул ачудан үз гаскәре белән Муса пәйгамбәрен һәм халкын куып китте.
Фиргавун Исраил халкын һәм Аллаһ илчесен куып җиткәндә, алар диңгез яр буенда иделәр. Кайберләре төшенкелеккә бирелделәр, чөнки үлемнәре бик якын иде. Фиргавун гаскәре бер мизгел эчендә куып җитәр иде, аларның саклану урыны булмады. Әмма Муса пәйгамбәр чыгу юлы булмаган вакыйгага карамастан, төшенкелеккә бирелмәде. Аллаһка сыйынуын дәвам итте. Һәм мөгъҗиза хасил булды. Аллаһ илчесене таягы белән диңгезгә сугарга кушты. Пәйгамбәр моны үтәгәннән соң, диңгез икегә ярыла башлады. Су ике тау кебек күтәрелә башлады. Халык Фиргавун гаскәрен котылып диңгезне кичә алсын өчен диңгез төбендә юл ачылды. Бу Аллаһ тарафыннан Муса пәйгамбәр өчен яраткан иң зур мөгъҗизаларның берсе иде. Исраил халкы диңгезне кичкәннән соң, су кирегә йомылып, диңгез кушыла башлады. Аларның эзләреннән куып килгән Фиргавун гаскәре белән суда баттылар. Аллаһ Коръәндә бу мөгъҗизалы вакыйга турында шулай хәбәр итә. Фиргавун нәселе һәм алардан элек булучыларның гадәте кебектер. Аллар Раббыларының аятларын ялганга чыгарганнар. Без исә аларның гөнаһлары өчен халак иттердек. Һәм Фиргавун нәселен гарк иттек. Алар барысы да залимнәр иде. Фиргавун үзенең суда батып үлүен аңлаганнан соң, Аллаһка юнәлеп, коткаруын ялвара башлады. Ул хәзер Аллаһка ышануын һәм тәүбә итүе турында әйтте. Әмма үлеме алдындагы тәүбәсе аны коткармады. Аллаһ ярлыкаучы, әмма Аллаһ Коръәндә соңгы мизгелләрдә китерелгән тәүбә файда китермәгәне турында хәбәр итте. Шундый ук хәл Фиргавун белән дә булды. Шулай булгач, без Аллаһ ризалыгы өчен генә яшәгәнебезне онытмаска тиешбез. Һәм Фиргавун хатасыннан читләшергә тиешбез. Әгәр дә без гомеребез буена Аллаһ Коръәндә кушканча яшәү рәвешен алып бармасак, соңгы минутлардагы тәүбә безгә файда китермәс. Мөхәммәд пәйгамбәребез. Мөхәммәд пәйгамбәр Аллаһ тарафыннан кешеләргә җибәрелгән иң соңгы пәйгамбәр иде. Ул китергән изге Коръән Аллаһның иң соңгы китабы. Коръәнгә кадәр булган китаплар кешеләр ягыннан бик нык үзгәртелгән иде. Бу китаплар вакыт үтү белән онытылалар. Кешеләр анда язылганнарга иярми башлыйлар. Кешеләр китапларны үзгәртәләр һәм үзләренә үзләре хөкем чыгара башлыйлар. Моннан соң Аллаһ изге Коръәнне җибәрә. Һәм Аллаһ Коръәнне үзгәрештән сакларга сүз бирә. Кешеләрнең берсе дә аны үзгәртә алмый. Аллаһ Коръәнне үзенчәлекле саклавы турында хәбәр итә. Коръәндә шулай әйтелә. Без бит искә төшерүне иңдердек, һәм без аны саклыйбыз да. Бу аяттәге без сүзе Аллаһны аңлата. Аллаһтан башка иләһ юк,
һәм аның ярдәмчесе юк. Аллаһның бар нәрсәгә көче җитә. Ул шиксез белем һәм көч иясе. Соңгы пәйгамбәребез Мөхәммәд ерак түгел заманда яшәде. Якынча 1400 ел элек. Бу сәбәпле безнең заманга чаклы пәйгамбәребез турында күп мәгълүмат сакланып калды. Ул җибәрелгән кавемгә Коръәндә бирелгән хакыйкатьне сөйләде. Ул Аллаһка буйсынырга һәм дуга белән мөрәҗәгать итәргә чакырды. Кавеменә юмарт һәм мәрхәмәтле булырга, ачулы һәм явыз булмаска әйтте. Бер кайчанда бер-береңне алдамаска, һәр вакытта мохтаҗларга ярдәм итәргә. Ул шулай ук бирелгән нигъмәтләр өчен Аллаһка рәхмәтле булырга чакырды. Буларны үтәгән вакытта бу дөньяда һәм үлемнән соң мәңгелек дөньяда бәхетле булачакларын әйтте. Әмма Мәккә шәһәрендәге кайбер тәкәббер кешеләр пәйгамбәребезнең чакыруына колак салмадылар. Алар аңа күп авырлыклар китерделәр. Аны тилү булуында гаепләделәр. Үтерү белән янадылар. Барлык байлыгын тартып алдылар. Пәйгамбәребезне һәм аңа иярүчеләрне Мәккә шәһәрен ташлап китәргә мәҗбүр иттеләр. Әмма Аллаһ каты йөрәкле кешеләргә Коръәнне һәм динне юк итәргә юл куймады. Коръән безнең көннәргә кадәр бер нинди үзгәрешсез килеп җитте. Мөхәммәд пәйгамбәр Мәккәдән Мәдинәгә күчте. Мәдинә халкы пәйгамбәребезгә һәм сахабаларны бик яратып каршы алдылар, төрлечә ярдәм иттеләр. Мәккә халкы белән туры урыны һәм ризыклары белән уртаклаштылар. Мәдинәдә торучылар пәйгамбәребезгә ярдәм иткән иң беренче халык булдылар. Аллаһ Коръәндә үзеннән курыкканнарга һәм гөнаһларда ярлыклавын теләгәннәргә Мөхәммәд пәйгамбәргә иярергә әмер итә. Коръәндә әйтелә: Аңа мөрәҗәгать иткәндә, аннан куркыгыз һәм намаз үтәгез, мөшрикләрдән булмагыз. Шуңа күрә Аллаһ безне яратканын теләсәк, пәйгамбәребезнең нәсихәтенә игътибар итәргә, аның боерганнарын үтәргә тиешбез. Кадерле дуслар, бу кинода без бары тик Аллаһ кешеләргә җибәргән 3 пәйгамбәр турында белдек. Дөньяда җибәрелгән барлык пәйгамбәрләр дә кешеләрне Аллаһ юлында хезмәт итәргә чакырганнар. Үз вазифаларын үтәгәннәре өчен халыктан бер нәрсә дә өмет итмәгәннәр. Алар Аллаһның хәбәрләрен кешеләргә җиткергәннәр. Бу вазифаны Аллаһ йөкләгәне өчен башкарганнар, чөнки Аллаһны каты яраталар иде һәм аның ризалыгын казанырга телиләр иде. Пәйгамбәрләребезнең вәгазьләре барыбызга да кагыла. Безнең бурыч Коръәнне һәр көн укырга һәм пәйгамбәребез шикелле булырга тырышу. Бу очракта без бу дөньяда һәм мәңгелектә бәхетле булырбыз. Сез әлегә яшь, әмма онытмагыз, бер вакыт сез дә олыгаеп әби, бабай булырсыз. Кайбер кешеләр сезгә үлем һәм мәңгелек тормыш турында уйланырга иртә әле дип әйтерләр. Ләкин сез аларга Аллаһ безне үз янына алачагы вакыт билгеле түгел дип җавап бирә аласыз. Ул безне 1 елдан, 10 елдан соң үз янына алырга мөмкин. Сез буның турында уйлаганнан соң үз вакытыгызны бушка үткәрмәскә кирәклеген аңларсыз. Һәм Аллаһ сезне күрергә теләгән кеше дәрәҗәсенә омтылырга тиешсез. Бу очракта Аллаһ сезне бик яратыр, Аллаһның яратуыннан башка яхшырак нәрсә юктыр.